Эфирде Исхар информационный программасының жұмға күн чығарылышы. Студияда Ойгүл Шарафиева шли. Исәнмісіз. Яңалықлар тапшырының генераль партнеры Важдом кибетлер шілтәрі. Берді көп түрлі күн күріш техникасы, кредит үшін түбен процентлар, гарантиялы сервис қызметі. Важдом білен борсы да яқшы болыр. Бүгілмә шахары Ленин урамының 145-ші үрті, хам Ярослав Гашик урамының 13-ші үрті. Бүгінгі шығарылышта бұл сыйлықларға қысқаша тоқталамыз. Бурышларны түлләр вақыт жетті, ішмәкәрләр күтмәгән ұшырашу. Доход мы будем определять на основании данных налоговой инспекции. Хөнәрле үлмәс, хөнәрсіз күн күрмәс, ішші хөнәрләргә қызықсыну уяту. Хочу строй дома. Ширне сұрап алмайлар, аналарның жан ярасын дәваладылар. Яғни ол бик зур бәхет балалар. Шахси ишмәкәрләрдән бурычларны айлу буенча айлык башланды. Иминиятләштерү взносларын түләмәгән өчен аларның пенсия фонды идарәсенә 30 миллион сумнан артык әҗәте җыелган. Иң зур сумма Бөгелмә базарында сәүдә итүчеләрдә. Бурышлылар янына пенсия фонды хезмәткәрләре һәм суд приставлары килү турындагы хәбәр базар буенча яшин тизлегендә таралды. Берәүләр тиз арада сәүдәне туктатып, кибетләренә юзак илде. Икенчеләре яшеренеп, буры җыючыларының китүен көтте. Шуңа күрә алар иминиятләштерү взносларын өлешчә түләп баручылар белән генә очраша алды. Я по 10 тысяч платил, не 1000 рублей, по 10 тысяч платил. Бөгелмәнең 900-гә якын эшмәкәре пенсия фондына иминиятләштерү взносларын түләмәгән. Бу нигездә базарда сәүдә итүчеләр. Араларында 100 меңгә кадәр әҗәте булганнар бар. Җәен бурычларны алу буенча айлык барышында пенсия фонды хезмәткәрләре 2 миллион сумга якын акча кайтаруга ирешә. Многих должников задолженность есть и за 10-й год, за 11-й, за 12-й, за 13-й. И хотелось бы напомнить, что до 31 декабря нужно платить страховые взносы за 2014 год. Значит, до 31 декабря нужно оплатить взносы, которые рассчитываются исходя из минимального размера оплаты труда. И до 1 апреля нужно оплатить страховые взносы, которые рассчитываются исходя из дохода. Эшләүче һәм пенсия алучы эшмәкәрләргә бурычларны даими түләүләрдән тотып калу турында карарлар җибәрелде. Күбесе өчен Россия Федерациясе шикләреннән чыгу хукукы шикләнде. Нәкъ шуның өчен әлеге ханым пенсия фонды алдында булган бурычларын тулысынча каплаган. Доход мы будем определять на основании данных налоговой инспекции. И если налоговая инспекция нам данные не предоставит, другими словами, не будет сдана налоговая декларация за 2014 год, сумма страховых взносов будет начислена в максимальном размере 138 627 рублей 84 копейки. Пенсия фонды хезмәткәрләре әңгәмәләр үткәреп, шәхси эшмәкәрләргә эшчәнлек туктатылган очракта кыска вакыт эчендә учеттан төшәргә кирәклеген аңлатты. Чөнки күбесе эшмәкәрләрнең хезмәт стажына иминиятләштерү взносларын бары тулы күләмдә түләп барган чор күрүен онытып җибәрә. Хар хөнәр яхшы, кайсын телисен сайлап ал. Шунда исем астында мәктәп укучылары арасында рәсемнәр бәйгесе үтте. Мәшһүрлек үзәге шул рәвешле кеше яшьтән балаларда эшче хөнәрләргә карата кызыксыну тәрбияләргә омтыла. Җиңүчеләрне тәбрикләү тантанасы укучылар сарайында булып үтте. Балалар рәсемнәрендә киләчәк турында хыяллар, зур үскәч малайлар һәм кызлар табиб, машина йөртүче, чәчтараш һәм космонавт булырга ниятли. Һәр һөнәрдә яхшы, кайсын телисен сайлап ал бәйгесенең җиңүчесе Эмиль Исхаков. Ул төзүче булырга хыяллана. Шуңа күрә рәсемнәрдә бу һөнәр иясенең авыр хезмәтен тасвирлаган. Буду шухать. Хочу строить дома. Яшына карап бәйгедә җиңүчеләрне категорияларга бүлделәр. Аларның барысы да диярлек сәнгать мәктәбе укучылары. Киләчәктә кем булырга телисең дигән сорауга кичкенәләр бераз икеләнеп җавап бирсә дә, урта сыйныф укучылары инде күптән үз юнәлешен сайлап алган. После 11 я хочу стать архитектором. Строительный факультет. Я люблю рисовать, я люблю чертить. Рәсемнәр бәйгесен укучылар сарае мөгаллимнәре мәшһүрлек үзәгенең квалификацияны үстерү регион ара агентлыгының Бөгелмә филиалы белән берлектә оештырган. Аларның максаты уртак, балаларда кеше яшьтән эшче хөнәрләргә кызыксыну уятырга телиләр. Дети достаточно творчески подошли к работе над рисунками. В основном рисовали людей творческих профессий, если уже повторяюсь, да, то есть дрессировщики, ветеринары, врачи, учителя, парикмахеры,
цветоводы, строители, космонавты, подводники. То есть вот самый широкий спектр профессий здесь представлен. Мы их не ограничивали в выборе. То есть дети достаточно много для своего возраста, каждый знает о той профессии, которую он рисовал. В общем-то, каждый рисовал свою мечту, получается. Бәйге нәтиҗәләре белән таныштыру тантанасында җиңүчеләрне генә котлап калмадылар. Балаларның барысына да дипломнар тапшырдылар. Юл ялгышларны кичермим, тик юл хәрәкәтендә катнашучылар бу хакта еш оныта. Юл йөрү кагыйдәләре руль артында утыручылар җәүләр ишендә уртак булуын бүгелмә яшьләре кабат искә төшерде. Руль артында утыручылар кеше күзе алдында җәүләрне бәрдерде. Бәхеткә бу бары бүгелмә яшьләре әзерләгән тамаша. Моның белән алар җәүләләрнең игътибарын җәлеп итәргә тырышты. Пешеходы частенько забывают, что они также являются участниками дорожного движения. И многие думают, что вся вина всегда ложится на водителя. Тамашаны яшьләр башлап җибәрде. Юхиди хезмәткәрләре аларны куәтләп алды. Агымдагы елның ноябрь айында Бөгелмә юлларында 15 авария очрагы теркәлгән. Нәтиҗәдә 3 кешенең гомере өзелә, 18-е тән җәрәхәтләре ала. Все погибшие участники дорожного движения являлись пешеходами. Двое из них погибли в темное время суток. Флешмобтан соң акцияда катнашучылар җәүләргә махсус беләзекләр таратты. Спасибо. Яктылык кайтаручы беләзекләрне үз киеменең җиңенә, рюкзакка беркетергә мөмкин. Буду его носить всегда, чтобы водители видели, когда переходим дорогу, чтобы было безопаснее. Қоранғыда руль артында утырушы жәйуліні бары 5-7 метрдан көріп ала. Киімге яқтылық қойтарушы білезікні қоптырып көйгаш, көру мүмкінлігі 200 метрға артам. Физик мөмкинлекләре шикле балаларны тәрбияләү газиз аналар өчен айрата авыр. Тик алар түземлекне, мәхәббәтне, көчне йодрыкка җыеп, сабыйларын аякка бастыра. Әниләр көне уңайыннан оештырылган шәһәр концертына нәкъ шундый аналарны чакырдылар да. Музыка жан тынышлыгы өчен, чәчәкләрдән ясалган беләзекләр күңел күзе өчен. Боларның барысын да әниләргә дип багышладылар. Нәкъ алар бу бәйрәмнең кадерле кунаклары. Татьяна Астафьева инде күптән әби булган. Шулай булуга карамастан, ул әле дә әнисенең җылысын, йомшак кулларын искә ала. Моя мама прожила 101 год. Она была самой счастливой мамой. У нее было 7 детей, 3 дочери и 4 сына у нее было. Нас было 7. Мы все Все-все очень дружно жили. Әниләр бәйгесенә килүчеләр арасында физик мөмкинлекләре шикле балаларны тәрбияләүчеләр дә бар. Евгения Очеретянаның кызы Каринага церебраль паралич диагнозы куйганнар. Чит ил хастаханәсендә тернәкләнү һәм дәва алу өчен бүгелмәләр акча җыеп кызчыкка ярдәм итә. Огромную благодарность хочу выразить всем тем, кто помог нам, поддержал нас в трудной ситуации. Пожелать им всего самого хорошего, здоровья очень крепкого, семьи хорошей, чтобы их любили, чтобы их ценили. Бәйрәм тантанасында катнашучыларның һәрберсе хөрмәткә лаек. Бүләкләрне җәмәгать эшчәнлегендә актив катнашучыларга да тапшырдылар. Рәхмәт сүзләре җиткерделәр. Дорогие мамы, от имени администрации Бугульминского муниципального района поздравляю вас с наступающим прекрасным праздником. На сегодняшний день в нашем районе проживают 670 многодетных семей, 30 семей, имеющих 5 и более детей. А в семье Комычевых воспитываются 9 детей. Аналар балалары белән бәхетле. Моны һәр ана ассызыклый. Сәрия ханым Шакирова ике бала анасы. Улым да, кызым да минем шатлыгым дип әйтә ул. Балалар өчен горурланам. Минем кызым Сәдия булып эшли. Бүген мәдәният сыдында. Улым стадионда эшли. Яни ул бик зур бәхет балалар. Аны әни булмаган кеше генә аңламый. Әни булгач кына аңлыйсың әни икәнен. Рәхмәт һәм хутлау сүзләрен аналарның иштәсе әле алды. Ноябрь аеның соңгы якшәмбесендә бөтен илдә әниләр көне билгеләп үтеләчәк. Исхар информацион программасы эфирга сишәмбе һәм җомга көннәрендә чыга. Безнең яңалыкларны сез шулай ук интернетта 51sizik.tv.ru сайтыннан карый аласыз. Безнең белә булыгыз һәм бүгелмәдә булган мөһим вакыйгаларны беренчеләрдән булып белерсез. Чөнки без һәрвакыт вакыйгалар үзәгендә. Киләсе очрашканга кадәр сау булыгыз.